Эфирден алқылар вақты студияда Алсын Нұриева, исенмісіз? Бүгінгі шарылышының түп темалары. Яңа район болуына қарамастан проблемалар юк түгел. Қолабызда халық жиынлары давам ете. Лесопарк этот наш никем не обслуживается, в общем, там сейчас делают и свалку, и бомжи там, и сделали захоронение домашних животных. Тынышлап ашап һәм йоклап булмый. Әлмәтнең күп фатирлы йортында канализация исе килә. Меня там вы куда пошли? У нас, говорю, здесь запах, говорю, страшный запах. Он шықты да кетті, мына бұл 12 домға. И все, бір кім де келмеді, көрмәдім. Оқушылар дуслығын нығытып, әтиені һәм мәктәп элемтәсе үстерәләр. Азнакайда Татусыйнов серләре бәйгесенең муниципаль этабы узды. Бәйгенең муниципаль этабында барысы 12 команда катнашачак. Җиңүләр алга таба җөмһүриятебез күләмендә район мәктәпләре данын яклаячаклар. Бүген Азнакай районы зур югалту кичерә. Бөек Ватан сугышының соңгы ветераны 104 яшьлек Гайфулла Әйюповның гомере өзелде. Район өчен аны югалту батыр рухлы якташыбызны гына түгел, тарихыбызны бәйләп торучы фидакар бөек шәхесебезне дә югалту булып тора. Ватан сугышы ветеранын соңгы юлга озатырга район җитәкчелеге, аның хезмәттәшләре, балалары, якыннары Азнакай халкы җыйналды. Гайнулла Әйюпов Башкортстанның Аскын районы Урмияз авылында туа. Балачагы авыр елларга туры килә аның. Бик яшьли әтисез кала, тормыш йөген үз җилкәсендә тарта. Гайнулла Әйюпов хәрби хезмәткә 1940 елның 10 ноябрендә Әсәй хәрби комиссариатыннан чакырыла. 87-нче автомобиль батальонында хезмәт итә. Бөек Ватан сугышын башыннан ахырына кадәр үтеп, илгә җиңү алып кайта ул. Хәрби бәрелешләрдә күрсәткән батырлыгы өчен ефрейтор Гайнулла Гаффар улы Кызыл Йолдыз ордены, күп кенә медальләр белән бүләкләнә. Бөек Ватан сугышында Берлинга хәтле барып җиткән ветераныбыз күп вакыт безнең укучылар белән патриотик тәрбия бирүгә зур очрашулар үткәрә идек. Без аның белән бик матур итеп үзенең сугыш елларындагы күргәннәрен балаларга җиткерә иде. Бүген без бу кайгы мероприятиедә җыелдык. Соңгы юлга безнең Азнакай ветераныбызны озатырга. Бу Азнакай ветераныбыз бик хөрмәтле кеше иде. Ул чын каһарман иде. Гайнулла Гаффаз улы сугыштан соң 1946 елда туган якларга әйләнеп кайта. Лаеклы ялга чыкканчы шофер булып эшли. Аның 21 елын ул пассажир автотранспорты идарәсендә хезмәткә багышлый. Бергә эшләгән елларыбыз бик кадерле булып калды безнең өчен. Ул күркәм эшче булып, яшьләргә үрнәк булып, үз хезмәтен дөрестлек иттереп хезмәт итте. Бер гасырдан артык гомер иткән күтәренке күңелле, җыр телле Гайнулла Гаффаз улы азнакайлылар күңелендә мәңге яшәр. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә халык җыеннары дәвам итә. Күптән түгел ТОС 24 эшчәнлегенә йомгак ясадылар. Алсу микрорайонында яшәүчеләр белән очрашу Адымнар гимназиясында узды. Әлеге микрорайон халкын нәрсә борчый? Тулырак Алсу Әхмәтҗанова материалында. Уважаемые наши жители микрорайона Алсу, Дуслык, Агропоселок, уважаемые жители нашего города. Җыелышны территориаль иҗтимагый үзидарә җитәкчесе Нәсимә Любавина башлап җибәрде. Ул үз докладында территориясендә 29 торак йорт, 1780 шәхси йортларда 14 меңнән артык кеше яши дип җиткерде. Ел дәвамында нинди эшләр башкарылган турында да сөйләде. Выполнено строительство и асфальтирование дорог микрорайон Дуслык.
Дуслык микрорайонының Бигәш урамының Садыкова урамнарының юлларын төзү һәм асфальтлаштыру эшләре башкарылды. Балалар мәйданчыгында балалар өчен өстәмә кечкенә архитектура формалары урнаштырылган, резина белән капланган, кече архитектура формалары ремонтланган һәм буялган. Произведен ремонт и покраска малых архитектурных форм на территории ТОС. Шулай ук Насима Любавина әйтүенчә, узган ел квартал эчендәге юлларны ямау эшләре башкарылды һәм территорияны төзекләндерү белән яңа тукталыш павильоннары куелды. Шулай ук халык җыелышында полиция һәм гадәттән тыш хәлләр министрлыгы вәкилләре чыгыш ясады. Алар үз чиратында гражданнарга гадәттән тыш хәлләр вакытында үзләрен ничек тотарга һәм беренче чиратта кая шалтыратырга кирәклеген искәртте. Мошенниклар белән булган аяныч очракларга аерым тукталдылар. Алар мошенникларның халыкны күпләп алдаулары турында сөйләделәр. Алга таба Алсу микрорайонында яшәүчеләрнең борчыган сораулары тыңланылды. Әйтергә кирәк, сорауларның күбесе агропоселокта яшәүчеләрдән иде. Вот у нас сейчас улица называется Защитников Отечества, центральная, так скажем. Менә бездә ватанны саклаучылар урамы бар. Бу урам буйлап кечкенә парк бар. Игътибар итегез, аны беркем дә карамый. Анда йортсызлар да йөри, чүптә ташлап калдыралар. Анда үлгән йорт хайваннарын да күмәләр. Бу сорау мөгаен экологиягә кагыладыр. Что лесопарк этот наш никем не обслуживается, в общем, там сейчас делают и свалку, и бомжи там, и сделали захоронение домашних животных. Опять-таки, наверное, этот вопрос тоже к экологии относится. Это вопрос о работе. Бу мәсьәлә эштә ничек кенә булмасын, без хәл итәрбез. Мин үзем анда ничек яшелләндергә икәнлеге белән кызыксынам. Анда тәртипкә китереп ял паркы ясарга кирәк. Аңлашыла, ул бик зур булмаячак. Такой парк, как будет у нас в центре города, да? Там минимализм какой-то сделаем, но в любом случае будем делать. Айнур Исхаков катнашучыларның барлык шикаятьләренә дә җавап бирергә тырышты. Авыл җирлегендә сыену урыннары турында да сораулар яңгырады. Җитәкче аңлатканча, шәхси секторда сыену урыннары юк. Шәхси йортлардагы подваллар, базлар сыену урыны булып хезмәт итә, дип өстәде ул. Шулай ук агропоселок халкы Үзәк район хастаханәсе эшеннән дә канәгать түгел. Алар әйтүенчә, айлар дәвамында теге яки бу хезмәтләргә чират көтәргә туры килә диләр. Шулай ук бер яшәүче Сөембикә урамыннан Новиков бакчасына кадәр урамның кечкенә өлеше асфальтланмаган ди. Бу пычрак урам буйлап укучылар мәктәпкә бара дип өстәде ул. Шулай итеп, халыкның барлык шикаятләре тыңланылды һәм алга таба мәсьәләләрне чишү өчен протоколга теркәлде. Алсу Ахмәтҗанова, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Я зашел к врачу, ухмыльнулась, позвонила. Яңа елга яңа хуш исләр белән Риза Фәхретдин урамындагы 14нче йортта яшәүчеләр керә. Бер ай буе алар фатир һәм подъездагы сасы истән интегә. Идарәче компания һәм башка җаваплы оешмалардан ярдәм эзләп тапмаганнан соң, әлеге проблема белән алар безнең телекомпаниягә мөрәҗәгать итә. Бу хакта тулырак алдагы минутларда. Здесь затоплено все. Если до нашего подъезда сапоги нужны. Әлеге видеода Риза Фәхретдин урамындагы 14нче йортта яшәүчеләр подвалдагы вазгыять белән таныштыра. Ләкин бераз баргач, алга таба махсус аяк киеменнән башка ярак китеп булмаганлыгы аңлашыла. Сосы исне беренче тапкыр яшәүчеләр декабрь азагында сизә. Венера Шарипова әлеге өйдә 40 елдан артык яши. Яңа елны каршы алырга Алабугадан кайткач, шундый күңелсез хәлгә тап булдым ди. Менә бүген берәү килде, монда ачты люкны. Ачты да, карады да китте. И сразу теге 4нче подвалга кирип китте. Мен әйтәм, вы куда пошли? У нас, говорю, здесь запах, говорю, страшный запах. Ул чыкты да китте, менә бу 12 домга. И все, беркем дә килмәде, күрмәдем. Канализация исе подвалга якынлашкан саен ныгая. Яшәүчеләр аның сәбәбен ачыкларга дип подвалга төшәләр һәм 5-6 подъезд подвалында сосы су җыелганын күрәләр. Ис фатирларга үтә. Шул сәбәпле кешеләр ай дәвамында тынычлап ашый да, йоклый да алмый. Берничә мәртәбә идарәче компаниягә мөрәҗәгать итсәләр дә, ярдәм таба алмыйлар. Вот сейчас летают, да, эти дроны, беспилотники. Куда нам прятаться? В этот подвал, где даже дышать невозможно, где у тебя по щиколотку все будет в фекалиях? Лучше, наверное, от взрыва умереть, чем спускаться в этот подвал, честное слово. Вазгыятькә ачыклык кертер өчен без Альянс идарәче компаниясенә мөрәҗәгать иттек.
9 январь көнне Фәхретдин урамындагы 14-нче йорттан канализация исенә заявка килде. Альянс компаниясе мәгълүматны водоканалга тапшырды. 14-нче, 17, 22, 24, 27, 28 январь көнне кыйларны чистарттылар. 5-нче подъездда канализация чистартылды. Халык көнкүреш чүп-чарларын контейнерларга чыгармый, җайлы гына унитазга ыргыта. Шуңа күрә канализация трубалары тыгыла. Чистартканда салфеткалар, туалет кагазе һәм хатын-кызларның шәхси гигиена чаралары чыгарылды. Шулай ук идарәче компаниядә канализация калдыклары якын көннәрдә канализация ревизиясенә китәчәк дип өстәделәр. Аннары подвал хлор белән эшкәртеләчәк. Бөгелмәнең 2нче лицейында укучыларның һөнәри үз билгеләнүләрен гамәлгә ашыруның идарә моделе исеме астында республика семинары булып узды. Анда республиканың барлык районнары мәгариф идарәсе башлыклары урынбасарлары катнашты. Биредә укучыларның булачак һөнәрләре турында сөйләштеләр. Толарак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. И восторством, да радушием знаменит наш славный край. Мир вам, гости званый, и душистый каравай. Кунакларны чәк-чәк белән һәм ипитус белән каршы алалар. Бөгелмә бер көнгә Татарстан педагоглары өчен белем бирү маршруты җирлегенә әверелде. Ул инженерлык белемен профориентацияләүгә һәм популярлаштыруга юнәлтелгән. Катнашучылар Бөгелмә педагогларының алдынгы укыту ысуллары белән танышалар. Бүгенге киңәшмә кысаларында біз Бөгелмә районының алдыңғы тәҗрибәсе белән уртаклашачакбыз. Чөнки Бөгелмә районда бу модель балаларның профессиональ ориентациясын үткәрү һәм безнең федераль проектларны гамәлгә ашыру буенча алдыңғы тәҗрибәне без бүген уртаклашасыбыз килә. Һәр районда үзенә кирәкле тәҗрибә алып, кайтып үзләрендә дә күп моментларны кулланырлар дип уйлыйбыз. Инженер һөнәре ул киләчәк һөнәрләре. Бу хакта мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләре тәрбиячеләре оештырган экспозицияләр, күргәзмәләр сөйли. Алар укучыларны профильле укыту һәм башлангыч һөнәри әзерләү модельләрен тәкъдим итә. Балалар аграр эшкә балалар бакчаларында ук өйрәнә башлыйлар. Мәсәлән, бәләкәч балалар бакчасында кечкенә генә теплица урнаштырганнар. Анда микро яшелчәләр үстерәләр. Дети имеют возможность... Балалар ел әйләнәсендә биредә микро яшелчәләр үстерә. Монда су башнисы бар. Аның ярдәмендә су сибелән, ясалма яктырту куелган. Яшелчәләр үстерү өчен менә дигән урын. Төрле өлкәләрдә экспертлардан мастер-класслар, фәнни популяр лекциялар, профильле сыйныфлар белән танышу. Мондый тәҗрибә уртаклашу бик мөһим ди педагоглар. Бу тәҗрибә безгә һәр вакыт кирәк. Балалар белән эшләргә, укытучылар белән эшләргә. Гомумән педагогика эштә бу алым бик отышлы. Айгөл Шәрәфиева, Ямьяхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда секреты дружного класса тату сыйныф серләре республика бәйгесенең муниципаль этабы узды. Аның максаты укучылар арасында дуслыкны ныгыту, әтиәнләр һәм мәктәп арасында илемтәне үстерү. Бәйгедә ата-аналар комитетлары 4-11 сыйныф укучылары катнашты. Чараны безнең төшерү төркемендә күзәтте. Бәйгенең муниципаль этабында барысы 12 команда катнашачак. Җиңүләр алга таба җөмһүриятебез күләмендә район мәктәпләре данын яклаячаклар. Әлеге бәйгедә шәһәр мәктәпләреннән килгән 6 команда көч сынашты. Әти-әниләр, сыйныф җитәкчеләре, укучылар бердәм рәвештә үз мәктәпләренең данын яклады. Безнең бүгенге конкурста 8нче Б классы яклый инде мәктәп данын. Аларга уңышлар. Һәм инде пусть победит сильнейший. Конкурсантлар 4 сынау узды. Аның беренчесе күргәзмәләр, икенчесе визит карточкасы. Семья – это наш дом, где нас ждет забота и преданность. Өченче өлештә командалар проект яклады һәм 4нче чыгыш җиңүнең 80 еллыгына багышланган иҗади номер булды. Әлеге минутларда без сугыш темасына, военный темага проект күрсәтәчәкбез инде. Компетентлы жюри һәр чыгышны үз критерийлары буенча бәяләде. Главное, чтобы в своих выступлениях раскрыли тему. Үз чыгышларында безнең күңелле тату сыйныф темасы ачылырга тиеш. Моны аларның чыгышларыннан башкалар да сизәргә тиеш. Техник яктан караганда, сәхнәдә бер юлы 12дән артык кеше булмаска тиеш. Дияненең тавышы, күз
күз қарашы, күрші күләнләрінің yüz рәвіші, ауылның ярлы яғымлы. Бәйге нәтиҗәләре буенча шәһәрнең 2нче мәктәбе җиңү яулады. 9нчы мәктәп командасы 2нче урында, 3нче урын 1нче мәктәпкә бирелде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сетинская сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.